Яршалының Заритал сәүдә комплексы кіру юлы өстендә үк уң якта сату алу эшләре дәвам итә, сул якта янып көлгә әйләнгән корылмалар, әле дә пыскып утыра торган урыннары бар. Хәзерге вакытта янган павильоннар менә шушындый хәлдә аяк асты тулы пыяла, тимер-тимер һәм кирпеч калдыклары, эштә ишелгән түбә калайларын күрергә мөмкин. Янган участокны әйләндереп алмаганнар. Шулайдан да керү тыела, конструкция ишелергә мөмкин. Мәйданны полиция патруле машинасы күзәтеп тора. Тирә-якта анда-монда йөрүчеләр күп. Берәүләр янгыннан соңгы базарны карарга килгән, икенчеләр шәхси эшмәкәрләр үзләре уттан калган сәүдә нокталары янында кайнаша. Менә монда мисал өчен техника кирәк-яраклары сатылган. Без ул көнне эшләдек сәгать 3-кә кадәр. Безнең күршеләр звонит әйттеләр инде. Илназ Руфин биредә 2010 елдан бирле эшләгән, дусты белән запас частьләр сатканнар. Кимендә 5 миллион сумлык товар янды ди. Безнең точкада бөтен шуруптан башлап шестернәгә кадәр бөтен бар әйбер бар. Без анда килә алмадык, төтен бик көчле иде. Карап кына тордык, ничек янып беткәнен. Сәүдәгәрләр сүзенә караганда, әлеге павильонны гомумән трактор рәте дип атаганнар, чөнки биредә авыл хуҗалыгы техникасы өчен запас частьләр сатылган. Әнәтегендә дәвам итеп балалар уенчыклары белән сәүдә иткәннәр һәм барысы да берничә сәгать эчендә янып көлгә әйләнә. Халыкта гараж 500 дип аталучы базарда янгын шимбә кич чыган. Анда 29 павильон урнашкан. Ут шуларның берсендәге буяулар сата торган сәүдә ноктасыннан башланган дип фаразлана. Янгында үлүчеләр юк, чөнки базар инде булган. Юкса моннан 8 ел элек килеп чыккан фаҗига кабатланырга мөмкин иде. Ул вакытта башкалада Адмирал сәүдә үзәге янды. Анда янгын мәйданы Яршалыдагыдан әле 2 тапкырга кимрәк тә иде. Монда дөрләп янган ут павильондагы барлык бүлмәләргә таралган. 7000 квадрат метрда якынча 96 сәүдә ноктасына зыян килгән диләр. Янгын сүндерүдә 130 хезмәткәр һәм 40 берәмлек техника катнаша. Утны тулысынча сүндерү турында хәбәр төнге бердә алына. Шуңа зыян күрүчеләр аптырашта. Янгын сүндерү алымнары шикләндерәделәр. Сорауларын бүген янгын сүндерүчеләргә турыдан бирделәр. Шәһәр мэриясе залына 100-гә якын кеше җыелган. Почему тушил с водой, а не пеной? Чтобы тушить пожар пеной, необходимо, чтобы каждая автоцистерна была запитана водой, и чтобы она бесперебойно работала. Как вы, многие из вас там были свидетелями, видели, да, то, что у нас периодически вода останавливалась. Все 3 пожарных гидранта, они были... Территориядә 3 янгын сүндерү гидранты бар. Берсе павильоннардан 5 метр, икенчесе 80, өченчесе 150 метр ераклыкта. Аларның барысы да файдаланылды. Су җитмәгәч, 1 чакрым үткәргечләр суздык. Бина 35 метрлы, 3 катлы. Ут түбә ашада күчә барды. Суны да шуңа күрә эчкә үк агызып булмады. Төтен чыгу турында кисәтү җайланмалары каравылчы бүлмәсенә тоташтырылган диләр. Янгын чыгу турында ул хәбәр итә дә. Зыян күрүчеләр әйтүенчә, коткаручыларга шалтырату бик озак барган һәм аларның сулары җитәрлек булмаган. Моны хәзер шәһәр прокуратурасы тикшерәчәк. Янгын нәтиҗәсендә 2 сәүдә павильоны янды. Хәзер моны прокуратура тикшерә. Гамәлдәге закон бозу очраклары ачыкланса, тиешле чаралар күреләчәк. Бу павильоннар 2010 елда төзелгән. Кемеровдагы сәүдә үзәгендә янгын чыкканнан соң 2018 елда бер тикшерелә. Соңгы тикшерү былтыр булган. Соңгы тикшерү 2022 елда булды. Анда инде 24 нарушение чыгарылды. Бу нарушениялар буенча 23 елда контрольный тикшерү булды. 15 нарушение устранили. Залдагы халыкның бу 2 көндә сораулары күп җыелган. Компенсация мәсьәләсе белән кызыксыналар. Әйтик, 3 ай аренда суммасын түләтми торырга сорадылар. Будет ли какая-то у нас отсрочка? Хәзер базарда ут та, газ да юк. Мәйдандагы газ үткәргечләр тикшерелә. Бизнесын тизрәк торгызу өчен исә эшмәкәрләр комплекс җитәкчелегеннән башка урыннар бирүен сораган. Заритал җитәкчесе Нәзир Зарипов үзе утырышта юк иде. Арендаторлар үзләренә урыннар сорадылар, без бирдек. Где возможно было, кому что нравилось, на какой стороне. Пока так помощь. Ничек кеше мөрәҗәгать итте? 64. Кичә үк шәһәрдә янгында зыян күрүчеләргә ярдәм итү өчен оператив эшче төркем барлыкка килгән. Сценарий готовый по данной ситуации, конечно же, у нас ни у кого нет. Мондый хәлдә нишләргә төгәл тәртибе юк. Барлык сорауларны уртага салып сөйләшәбез, чөнки алар төрле органнарга кагылышлы. Кайбер мәсьәләләр урында ук хәл ителде. Икенчеләрен шәхсән карарга кирәк. Салым түләү мәсьәләсе буенча зыян күрүчеләр белән аерым хезмәткәрләр эшләячәк. Бүген зыян күрүчеләрнең төгәл исемлеге төзелә. Инициатив төркем җыялар. Алга таба барлык мәсьәләләр алар белән хәл ителәчәк. Яршалыдан Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәитова, Яңа гасыр каналы.